Көйгәннәрең аллы икән, гөлләп белән бар икән. Көйгәннәрең аллы икән. Һәр бер әсәрнең аһәңен нечкә туйымлаучы профессиональ музыкант ул. Һәр ритмны сизә, кичкенәдән күзәтергә яраткан, табигатькә тартылган. Бик матур җирдә урнашкан, якында гына урманы булган Теләче районы Түлешкә авылында туа. Бала вакытта бит инде урам сайын, чат сайын авылда гармон тавышы иде, гармончылар бик күп иде. Аннан соң уеннар буладыр, су буенда җәйкене инде бик матур узадыр. Ул интеллигент кешеләр, сәгать төзәтүче осталар, сәгать кибетләре булган мул тормышлы нәселдән. Бабайсының, әтисенең өйләрендә гармоннары, скрипкалары да булган. Тик Фәрит Хатыйпов алар белән әле үсеп җиткәч кенә таныша. Менә сугыштан кайтканнан соң шул әнигә гашыйк булып өйләнешәләр. Борискада яши башлыйлар. Мин Борискада туасы булганмын. Шуннан инде ничектер сәбәпләрен белмим. Аерышканнар, әнинең абыйсы разведчик, сугыштан бер аяксыз кайткан Кахир абый. Ул аны барабап кайтып китә. Түлешкәдә яшиләр инде. Әби дә, Махруя әби, Кадир бабай. Мин шуларда үстем. Түлешкә авылында ул вакытта 19 йорт булган. Кичкенә Фәрит урамга чыкса, аны һәркем үзенә кунакка чакырган. Әнисе Казанда эшли, яши, ялларда гына кайтып йөри. Әнине күрмим дә бит инде мин. Мизахир белән Фидел чабалар. Әнинең каршына. Шәргый апа, Шәргый апа, Шәргый апа дип. Мин дә Шәргый апа дип чабам бит. Әни дип белмим мин аны. Әни дип белмим. Кахир абый янына әти дип чабалар, Мизахир белән Фидел. Әти дип беләм бит инде туры. Кахир әти дип, Мизи папа хатыны бит инде. Шул аңлатып биргәч кенә миңа авыр булды. Күңел нитә инде. Шуннан әнине димләделәр, Кибә хуҗадан Тимерхан исемле. Кешегә ул да икенче әти булды инде. Анда үстем. Икенче сыйныфка инде Кибә хуҗа мәктәбенә бара, рәсем ясарга кирәк булса, аңа кушканнар. Гел җырлаталар, биетәләр, сәхнәләрдән озын-озын шигырьләр сөйләгән ул. Шул вакытта ук инде күрше авылларда концертлар куйганнар. Айга бер-ике мәртәбә кунак чакырыш аралашу бар иде. Шунда гармоннар белән киләләр, печән. Мин инде ишек алдында теге атлар янында йөрим, гармоны калган бит инде. Теге гармоны кычкыртам. Әйтәм, кара, тавыш ничек чыга. Шуннан белеп алдым, ничек тавыш чыгарасын белеп алдым. Шуннан уйнап киттем, әни Саручи базарына барып, Дербышкада барып, Саручи базары. Шуннан Бараксинский Тальян алып кайтты. Шуннан иң оста гармончыга әйләндем инде. Урам сайын гармончы безнең авылда. Алардан да уздыра башладым. 15 яшында халык иҗаты йортына укырга җибәрәләр. Аннан сәләтен күреп имтихансыз Казан музыка училищесына алалар. Анда читтән торып укыганда Собада эшләп, Бөтен Союз смотрында беренче урында ала әле. Хәтта армиядан бер кочак диплом коммунистик хезмәт ударнигы исеме белән кайта ул. Кайткач укуын дәвам итә һәм нәкъ Казан музыка училищесында композиторлык сәләте ачыла. Анда бит көне-төне утырасың, классиканы өйрәнеп, уйнап. Шунда ял иткән арада халык көйләрен уйныйбыз, нитәбез. Шул вакытта яңалык булган килеп чыкты минем. Мин элек һаман яратамны, Гөлнарымны, авыл кызын. Аны бит сүзгә язмадым мин. Ки чыкты башта. Анасын сүз эзләдем. Ул көйнең тарихы кызыклы була. Башта язылган ул халык бик ярата, тик радиодан пессимистик дип үткәрмиләр. Бу көйгә шагыйрь Зөлфәт башка сүзләр иҗат итә һәм һаман яратам җыры туа. Бу җырга инде 50 ел, әллә язмышым, әллә ялгышым дигән текстны әрәм итәсе килмичә, Фәрит Хатыйпов аңа башка көй яза. Фәрит Хатыйпов укуын тәмамлагач филармониягә килгән. Шунда язмышын очрата да инде. Рабига Сибгатуллина белән бер бригадага туры киләләр. Музыкант әлеге җырчыга инде күргәнче үк радиодан тавышын ишетеп гашыйк була. Аннан аларны сәхнә кавыштыра. Бергә яшьләр төркеме оештырып та йөриләр. Әйбәт кенә эшләдек. Шуннан инде 75 елны өйләнештек. Иде ул бөтен эшне кулыннан бөтен эш килә. Иде нинди ирләр шыбан барсында ул эшли. Уларның музыкага сәләтен күрсәләр дә бу юлдан китүенә каршы булалар. Кичкенә вакытында алар белән күпме юллар йөргән ул.
Камчатка, Чукотка, Сахалиннар калмый, 6 кешелек төркем белән бөтен Советлар Союзын айкыйлар. Күпмедер эшләгәннән соң бригаданы бетерделәр, зур артистларга, бригадаларын байтырга популяр җырчылар кирәк булгандыр. Таһирны Венер Шәрипова куйдылар. Безне Габдулла абыйга Эмиль Җәләлетдинов та эшләде, 2 ел. Аннан соң Зиннур белән озак эшләдек инде. Танылган халык җырчыларына уйнаган, күп кенә яшь җырчыларга юнәлеш биргән. Бөек җырчыбыз Хайдар Бигичевне иң беренче мәртәбә үзе белән гастрольләрдә йөртүче, укырга керергә өндәүче ул. Хәмдүнә Тимергалиевага заманында телеграмнар язып, филармониягә чакырган, үз төркеменә алган. Һәр вакыт юлда, халык каршысында була. Һәр кварталның 2 айының 2 айы гастрольдә буладыр бит. Күп эшләдек, тракторда, атта йөрдек. Тракторда инде туңа башлагач, чанасы артыннан йөгерәдер. Өлкәннәр тулыплар белән чыгадыр, без бит яшьләр. Ул йомшак, нечкә күңелле тик турысын әйтә, фикерен белгертә. Шуңа да аны сөймәүчеләр дә булган. Тик ул үз юлыннан тайпылмый. Фәрит Хатыпов яшь музыкантларны табу, барлау өчен төрле мәктәпләр белән тыгыз элемтәдә. Аларда төрле эчтәлектәге концерт кичәләр оештыра. Шул ук вакытта үз иҗатын да туплап бара. Күптән түгел өр-яңа җырлар җыентыгы дөнья күрде. Бу китапка 250 җыр кергән. Карасаң, никадәр китаплары чыкты. Күрәсез моның ничә меңәрләп җыры бардыр дип карыйм мин, чөнки һәм бөтенесе дә халык җырлый торган Әфәритнең һәрбер көе җан җылысы. Нинди темагына карасаң да бөтенесе бар аның җырларында. Шакката минем кайчан ул вакыты җитә. Мин хәзер ки язып торган юк. Менә ничектер ул 70-тән соң шулай буладырмы? Фасил абыйлар, башка композиторлар 60-нче китеп бардылар бит. Алар да шулай язган булыр дип уйлап куям мин. Шигырьне укыган вакытта шунда ук кие бар аны. Шуны аңлый белергә кирәк. Тоннарда гармон уйнадым, бар дөнья тынып калды. Фәрит Хатыпов күптән түгел генә иҗат ителгән көйне уйный. Җәй көне 25-тән артык җыр язган. Композитор аларны башкаручыларга гадәттә бушлай бирә. Яшәргә тиеш халык. Шуны уйлап җырны язарга кирәк. Элек Сарапаның җырларын көтеп торадыр. Рөстәм абыйның көтеп тора. Менә алар халык өчен язадыр. Хәзер менә кайсы җырчыны карама, күбрәк хәзер такмакка китте бит. Җыр юк дип әйтергә була. Такмак. Кеше туйгандыр инде ул такмаклардан. Аның җырлары халыкчан, иҗаты төпсез кые. Алга таба да уңышлар телибез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.